Хәзер парламент хәбәрләре. Яңа көчләр белән яңа сәяси сезонга парламентарийлар Дәүләт Думасына депутатлар сайлау кампаниясенә йомгак ясады. Нәтиҗәләр белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Россия үзәк сайлау комиссиясе җомга көнне Дәүләт Думасы депутатлары сайлауга йомгак ясады. Тавыш бирү җитди тәртип бозуларсыз узды. Сайлау кампаниясе безнең республикада да оешканлык белән үтте. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта үзәк сайлау комиссиясе җитәкчесе Андрей Кондратьев хәбәр итте. Ул тагын бер кат тавыш бирү нәтиҗәләренә йомгак ясады. Журналистларның сорауларына җаваплар бирде. Бу сайлаулар иҗтимагый контроль дәрәҗәсе буенча моңарчы күрелмәгән сайлаулар буларак тарихка кереп калыр. Сәяси партиялардан һәм иҗтимагый оешмалардан 16 меңнән артык күзәтүче, участокларда видео теркәү, ихтыяр белдерү һәм тавышларны санау барышының ачыктан-ачык системасы. Сайлау комиссиялары әгъзаларының да бурычлары артты. Мы видим, что не было столпотворений, не было пиковых нагрузок на участок, как это происходило при однодневном голосовании. Сейчас это было все очень ровно, спокойно. И, безусловно, здесь в данном случае, я считаю, это совершенно обоснованным решением было трехдневное голосование. Я думаю, что оно будет и в дальнейшем выноситься на обсуждение. Айрым рәхмәт сүзләре гражданнарның сайлау хукукларын координациялаган барлык ведомстволарга, сәламәтлек саклау министрлыгына, Роспотребнадзорга, Эчке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгына әйтелде. Андрей Кондратьев тагын бер кат саннарны искә төшерде. Участокларга сайлауларның 79% диярлек килгән. Сәяси конкурентлардан зур айырма белән җиңүне Бердәм Россия яулады. Икенче урында КПРФ. Шулай ук ЛДПР һәм Справедливая Россия за правду партиялары лидерлар арасында. Журналистларның сораулары арасында Мәскәү үрнәгендә республикада дистанцион электрон тавыш бирүне куллану мөмкинлеге. Техник яктан Татарстан моңа әзер. Шулай да соңгы карар экспертлар белән иҗтимагый фикер алышулардан соң кабул ителә. Электронное голосование – это дополнительная опция, дополнительная возможность для избирателя. Она не будет заменять традиционные формы голосования. И поэтому я считаю, вот экспертиза, общественная экспертиза с привлечением экспертов, обсуждение общественное, которое в конечном итоге должно дать почву для принятия решения этого. А с точки зрения Центральной избирательной комиссии мы абсолютно готовы. Участокларда вакцинация пунктларын оештыруны айырым билгеләп үттеләр. Алар 848 иде. Грипптан һәм ковидтан прививканы 24 мең кеше ясаткан. Дума кампаниясыннан тыш айырым округларда республика парламенты һәм җирле совет депутатларын сайлауларда узды. Муниципаль сайлауларга нәтиҗәләр территориаль сайлау комиссиялары республика үзәк сайлау комиссиясенә мәгълүматларны тапшыргач бераз соңрак ясала. Сайлау нәтиҗәләренә танылган политолог Казан Федераль университетының юридик факультеты кафедра мөдире Евгений Султанов бәя бирде. Узган атнада парламентарийлар Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Көн тәртибендә 30дан артык мәсьәлә каралды. Депутатлар Россия хөкүмәтенә ана капиталына акча җибәрү кагыйдәләрен үзгәртү үтенече белән мөрәҗәгать итте. Иннополис шәһәр территориясында югары автоматлаштырылган транспортны гамәлгә кертү буенча эксперименталь мәйданчык була ала. Яңа көчләр белән яңа сәяси сезонда. Парламентарийлар Дәүләт Думасы депутатлар сайлау кампаниясына йомгак ясады. Көн тәртибенә ана капиталы алу кагыйдәләрен үзгәртү үтенече белән Россия хөкүмәтенә мөрәҗәгать итү кертелгән иде. Дәүләт торак фондының торак шартларын яхшыртуга сумманың берилешен республика ярдәме хисабына түләү схемасы хәзер туктатылды. Федераль үзәкнең махсус карары кирәк. На учете на улучшение жилищных условий по данной программе состоят 12 тысяч семей бюджетников. Парламентның тагын бер мөһим карары Иннополиска кагыла. Анда 8 пилотсыз такси аварияларсыз һәм һәлакәтләрсез йөри. Яңа технологияларга тест ясау турында яңа федераль законда цифрлы технологияларга тест ясау эксперименталь режим кертүнең башка кагыйдәләре язылган. Аның асылын профильле комитет башлыгы Александр Тыгин җиткерде. Механизм установления экспериментальных правовых режимов предусматривает наличие инициативного предложения в адрес федерального органа власти. Бәхәсләр транспорт салымы турында республика законына үзгәрешләр керткәндә барлыкка килде. Парламентарийлар Платон системасы буенча салым төләүче транспорт компанияларына субсидиялар бирүне сорый. Кадрлар мәсьәләсе дә каралды.
Парламент составын 2 яңа халык ышанычлысы Эмиль Хөснетдинов һәм Ринат Сибгатуллин кирде. Алар элеккеге хезмәттәшләрен алыштырды. Депутатлар Иҗтимагый палатаның Дәүләт советыннан 3 әгъзасын да раслады. Узган аптада Республика дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев адымнар белемгә һәм татулыкка юл проектын гамәлгә ашыруда катнашучылар белән очрашты. Алар арасында парламент депутатлары да бар иде. Дәүләт советында җиңү диктанты патриотик акциясына йомгак ясалды. Татарстан яңа гасыр депутатлар төркеме утырышында сугыш елларында тылда балалар һәм яшьләрнең хезмәт батырлыгы турында фильм төшерелде. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз.